Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Игътибар иткәнегез бармы икән? Йылмайып, йөзләре нур сибеп торган кешеләргә караганда, бәхетсезлек битлеге киеп, кара киеп йөрүчеләр безнең урамнарда ешрак очрый. Ни сәбәптәндер безнең җәмгыятебездә кешеләр арасында гади йылмаю, сәламләшү җитми. Бүгенге вәгазебездә йылмаю хакында, аны вәгаз телевизион ачык конкурсына дип, Яшел Үзән шәһәрендә яшәүче Хаят Нуруллина яздырган. Аңа әле 8 генә яшь һәм конкурс таләпләренә туры килми, әмма аның вәгазен искәрмә итеп, сезгә дә тыңлатырга булдык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассалату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Мин Нуруллина Хаят, миңа 8 яшь. Мин сезгә йылмаю турында вәгазь сөйләргә телим. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям иң бик әхлак иясе булган. Айша радиллаһу анха әйткән, Пәйгамбәрнең әхлагы Коръән, шул әхлакның бер чагылышы ул йылмаю. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям һәр чак йылмайган һәм башкаларны да йылмайырга әндәгән. Бер хадисендә йылмаю ул садака дигән. Татар халык мәкалләрендә безне йылмайырган ди. Йылмаюда 70 тез бар. Кешене бер генә азатлы кием дә йылмаю кебек бизи алмый. Ибн Абдуллах радиллаһу анху әйткән, Аллаһның Расулы саллаллаһу алейхи ва саллям миңа йылмаймыйча караганы булмады. Муслим риваяты. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям барлык кешеләргә дә йылмайган, өлкәннәргә дә, кичкенәләргә дә, күрүче һәм сүкер кешеләргә дә. Ләкин бер вакыт аның янына сүкер сахаба Абдуллах ибн Мактум радиллаһу анху килгән. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям күренекле Мәккә мишрикләрен дингә күрү белән мәшгуль булган. Ул сукырга йылмаймаган, арты белән бурылып баскан. Шуңа күрә Аллаһ аны шелтәләп Габаса сүрәсен индергән. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Абаса ва тавалла ан джаъахул a'ma. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. Шулай итеп, сүрәнең төп темасы Аллаһ диненә дөрес чакыру. Безнең арабызда иң хәерлебез, Аллаһка иман китерүчебез. Хөрмәтле дин кардәшләребез, әйдәгез һәр чак йылмайык. Күрүче кешеләр генә түгел, хәтта сукырлар да безнең йылмайдан балкыган нурны сизәләр. Йылмай әле, син йылмайсан, яратыр олы, кеше, дөньяда иң матур кеше, йылмайган, көлгән кеше. Хаят кызыбыз кебек инсафлы сабыйларыбыз күбрәк булсын һәм шундый балаларны тәрбияләүче әти-әниләргә, барча мөэмин мөселманнарга сәламәтлек теләп, сау буллашам. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.